Исәннәрмесез, хәерле көннәр вә кичләр, безнең тамашачылар. Ассаламу алейкум, безнең Америка Кушма Штатларында яшәүче милләттәшебез Надир Бахауи. Надир Бахауиев. Сәлемсез, Роберт. Мондый сорау, без бит инде хәзер өйдә карантинда утырабыз, без бөтенебез дә үз изоляциядә. Сезнең Америкада бу самоизоляция, карантин ничегрәк уза? Мин яңалыкларны карадым, сездә ул бераз көчлерәк, авыррак уза. Бездә бераз җиңелрәк кешеләр теләсә кайчан, теләсә кая бара алалар. Машинага утырасың да китәсең, җәяү барасың да беркемдә сине туктатмый. Нью-Йорк янында автобусларда кешеләр маска кимәсә генә автобуслардан куалар. Аннан башка кешеләр урамда йөри, кайберләре эшкә йөри. Минемчә, иң зурысы әлбәттә экономик яктан авырлыклар була, бөтен җирдә була ул. Бу яктан минемчә Татарстан, татарларга җиңелрәк булыр, чөнки бөтенесен белә, бөтенесендә гаиләләр зур, шәһәр татарлары белән авыл татарлары бер-берсен белә. Кем белсен, бәлки бу озакка сузылса, Рәсәйдә кешеләр аш булып китә. Теге 21нче елларда кебек берәр нинди подразверстка я башка нәрсә башланса, я башка регионнардан аш кеше килә башласа, татарлар бер-берсен яклап бергә торырга тиеш. Тамашачыларга мин аңлатып китәм, кем белән без бүген шундый үзенә күрә бер видео күпер ясадык, видео элемтә. Безнең Америкада яшәүче милләттәшебез Надир Бахауи, ул ракетлар конструкторы. Дөрес әйттемме? Дөрес әйттең. Чөнки без космонавтика көне уңаеннан махсус тамашачылар өчен менә шундый бер шәхесне чакырырга булдык. Әле без горурланабыз, безнең татарлар арасында шундый үзебезнең Илон Маскыбыз бар. Надир, үзең турында кыскача сөйләп китсәңче, рәхмәтле булыр иде. Нәрсә белән шөгыльләнерсең? Кайларда укыдың? Мин Казанда тудым. Минем әтием инженер, әнием композитор. Шуңа күрә мин балачакта музыка инструментта уйнасам да барыбер инженер булып киттем. Башта әлбәттә икенче татар гимназиясенә бардым. Анда бик яхшы укулар бара. Кайбер татарлар урысча укый дип уйлыйлар, уйламагыз. Һәрберсе татар телен белергә тиеш, чөнки татар теле ул тагын бер уйлау методы. Сез татар телен, рус телен, инглиз телен белсәгез, үч төрле метод бар. Акыллы булып китәсез. Шуңа күрә татар телен онытмагыз. Шуннан соң Кайга барып, вертолет төзергә башта өйрәнергә бардым. Башта Америкада мин армиягә киттем. Шуңа күрә мин Американ армиядә хезмәт иттем. Син Америкада хезмәт иттеңме? Әйе. Мин вертолет механики булып хезмәт иттем башта 2 ел. Аннан соң университетта укыгачтан тагын 2 ел офицер булып запас түгел, Национальная гвардия, бер айга, бер выходныйга 2 көн хезмәт итәсең. Шул ук вакытта мин һәрвакыт космоска барырга теләгән идем. Шуңа күрә башта минемчә НАСА аша барырга дип уйладым. Тик армиядә пилот була алмадым. Күзләрем бик көчле түгел. Шуңа күрә инженер булып космоска барырга дип уйлыйм хәзер. Шул ук вакытта Илон Масктан башка конструкторлар, Бёрд Ротан дигән бер конструктор бар. Ул беренче космик корабльне частный итеп 2004 елда Spaceship One-ны космоска җибәрде. Ул миңа зур этәргеч булды инде. Һәм мин бер-ике компаниягә монда эшләдем, ракет компаниясенә эшләдем. 2013 елда үземнең компаниямне башладым. Bagayev Corporation. Син Илон Маскны гений дип атай аласыңмы? Ул шуннан да генийме? Ул бик акыллы кеше. Юк, ул гений түгел, ул бик акыллы һәм бик эшчән кеше. Чөнки гений, минемчә гений кеше ул ниндидер бик яңа нәрсәне уйлап таба торган кеше. Илон Маск яңа нәрсәне уйлап тапмаган, ул иске эффектив булмаган космос бизнесын яңаша ясады да, ул әлбәттә бик яхшы булып китте. Минемчә ул Илон Маск ул ничектер менә космосны шоу-бизнеска кебек теге әверелде аның белән. Мәсәлән, бизнеста булгач мөһим ул башка кешеләрне җәлеп итәргә, кызык итеп күрсәтергә.
Әлбәттә, шоумен булырга кирәк. Мин дә бераз шоумен булдым, андай зур түгел. Мин үзем дә уйлыйм, менә рекламный кампанияны болай ясыйм, бер композиторны табырга кирәк, рекламщикны табырга кирәк. Гырали, менә әгәр дә хәзер кирип китсәк компаниягә Багаеев Corporation, ул менә нәрсәләр белән шөгыльләнә? Ничә кеше анда эшли? Алар Америка гражданнармы, әллә инде Рәсәйдән килгәннәрме? Син кайлардан аларны җыйнап алдың бөтенесен? Миндә бөтенесе Америка гражданнары. Тыштан чакырсам, мин дәүләт контрактларны ала алмыйм. Әмма ул була, алай да була, булай да була ала. Анысы бик авыр түгел, әлбәттә, шпионнарны карарга кирәк. Кем белсен, бер Кытайдан, Россиядән, бөтен җирдән шпионнар бар. Миндә әлбәттә 50 миллион сум доллар юк, шуңа күрә ничек кечкенә ракетларны ясап, күбрәк акча китергә дип уйлаган идем. Беренчедән мин уенчыклар ясыйм дип уйлаган идем. Кечкенә ракетлар бар бит, шулай дип уйлаган идем. Тик мине Кремниевый долинага чакыргачтын, мине чакырдылар бер акселератор. Шул яңа компанияләрне башлаган кешеләрне өйрәтәләр. Компанияны ничек башларга, кемгә белән сөйләшергә, ничек акча җәлеп итәргә. Сиңа шулай бераз акча бирәләр һәм синнән бераз акцияләр алалар. Мәсәлән, шул акселератор миннән 5% акцияны алды һәм безгә $100,000 бирде. Шунда барганда мин дидем, ярый, уенчыкларны ясамыйм, чөнки ул бигрәк кечкенә нәрсә, бигрәк узакка китә ул, әйдә бер катлаулырак бер нәрсә уйлап чыгарыйк. Мин уйладым ди, хәзер космоска җибәрергә кирәк кечкенә спутникларны. Спутниклар гадиләрчә авыр, зур, 5 тонна спутниклар, 1-дән 5-кә кадәр, 1 тоннадан 5-кә кадәр, тоннага кадәр спутниклар гадиләрчә. Әмма хәзер теге бөтен электроника бик кечкенә булгачтын, спутникларда 1 килограмм, 10 килограмм шундый бик кечкенә спутникларда космоста uça ала, файда китерә ала. Шуңа күрә мин дидем, ярый, космоска 50 килограмм спутникны шундый кечкенә ракета төзү. Андый ракета, гадиләрчә ракета ул бер 10 этажлы йорт кебек бик озын, бик зур нәрсә. Бу ракета бик кечкенә булыр иде, ул 3 этажлы, бәлки 2 этажлы бер 6 этажлы ракета булыр иде. Аннан соң минем идея тагын үзгәрде. Хәзерге идея ул космонавтларны, 2 космонавт, 2 астронавтны космоска җибәрү. Минемчә, космос ул теге сугышчылар, военныйлар өчен түгел, ул егет һәм кызлар өчен булырга тиеш. Бер кемгә өйләнәсең, космоска чакырасың, син медовый месяц космоста булырга тиеш. Телисең, әлемгә очабыз, матурым. Әйе, әлбәттә. Шәп. Ал мине айларга. Шуның өстендә эшлим. Һәм әлбәттә башка кешеләрнең юлларын кабатламас өчен яңарак бер ракета уйлап чыгарабыз. Ул бер ступень, белмим, сез ракета турында беләсездер, гадиләрчә 2 ступень дигән сүз ул космоска очканда 2 ракета берсе өстендә икенчесе бар. Берсе 60 километрга кадәр оча да, аннан соң китә дә төшә. Россиядә ул Казахстанда төшә, Америкада ул океанга төшә. Хәзер Илон Маск беренче ступеньне хәзер коткара. Анысы бик яхшы, чөнки ступеньнең кыйммәт һәрберсе $30 миллион тора. Һәм мин хәзер күчәм бер ступеньле итеп ясарга. Димәк, ракета космоска оча да шул ук нәрсә кайта. Димәк, хәзер ракеталарны кеше сатып ала. Мәсәлән, син бик бай булсаң, үзеңә бер 30-50 миллионга ракетаны сатып аласың да, ул синең машина кебек. Син космодромга барасың, син топливаны салалар да, бер космоска очасың, аннан соң Сингапурда утырасың, космодромда барып чәй эчәсең, ракетага тагын ягулык салалар да, керәсең да кайтасың Казанга. Димәк, ракета хәзер үзгәрә, ул синеке була ала. Ниндидер кемнекедер түгел, компаниянеке түгел. Синең персональ нәрсә, яхта, самолет, машина, ракета, персональ нәрсә.
булып китә. Менә шундый шуңа омтылабыз, бәлки бер 3 я 5 елдан әзер булырга тиеш ул. Сезнең корпорация Багаеев Corporation'га бу карантинның, бу үз изоляциянең режимы ничек тә булса зыян китердеме сезгә? Зыяны бармы? Бераз киттерде хәзер, акчаны табу авыррак. Физик яктан ракетаны төзүбез, компьютерда аны проектлаштырабыз. Модельләштерәбез. Әйе. Кешеләр кызыксына, шуңа күрә анысы бик авыр түгел, әмма ракета компьютерда әзер булырга тиеш. Әлбәттә, коронавирус бөтен акчаны ашамаса. Син бит башта Казан дәүләт авиация университетында укыдың, шулай бит? Әйе. КГТУ институты. Күпме укыдың син анда? 3 ел. 3 ел укып, соңыннан АКШка күчендегез инде, Әйе. Анда укып, кайда укырга кирдең? Америкада Embry-Riddle Aeronautical University, ул Флоридада бер авиация университеты. Ул күбесенчә пилотлар әзерли. Анда космонавт түгел, космик инженерлар өчен программа бар. Андагы укулар безнекеләр белән аерыламы алар? Яхшырак дип әйтә алмыйм, чөнки кайда теоретический нәрсәләрне укытсалар да, хәзер мин карыйм да, уйлыйм, ярый, анысының мөһимлеге бар иде. Бер теореманы безгә семестр буе 1 я 2 теореманы аңлаталар. Америкада бөтенесе бик практичный, син моны булай эшләргә, моны булай эшләргә, монда бу формуланы файдаланырга. Россия уку методы сине бик фундаменталь итеп әзерли. Американнарча уку сине шунда ук файдалану, шунда ук белемне файдалануга әзерли. Син Америкага ничәнче елда күчендегез сез? 2002. 2002 сез үзегез теләп күчендегезме? Әллә инде сезне чакырдылармы инде? Ничек килеп чыкты? Үзем дигәч 19 яшь булган бик фотоан турында уйламадым. Тик минем күбрәк теләгән иде. Тик Россиядә космонавтика түбәнәя башлады, шуңа күрә минемчә монда мөмкинлекләр күбрәк булыр дип кызык булган иде ул вакытта. Хәзер дә кызык, әлбәттә. Хәзер бөтен дөньяны күргәчтен ничектер берләштерергә теләк бар. Татарлар космоста булырга тиеш. Һичшиксез. Без бик космик халык. Далалар, таулар, Ачык зәңгәр күк. Мин мәсәлән чагыштыра идем. Минемчә ул тәптән бик күп тора. Мәсәлән, Чехиядә булган идем. Озак түгел болай. Кунакка бер 2 атнага барып. Анда бөтенесе таулар түгел, ничек ул холм. Бик кече таулар бар. Кеше ерак күрми, ул киләсе холмга карый да, менә бу минем авыл, бу минем кечкенә урман дип. Улар шундый бара. Татарлар атка утыралар да 2000 километр баралар. Дусларына шәешәргә, я кубыз шәешәргә. Шуңа күрә уйлар башка. Мәсәлән, кешеләр тауларда яшәсә, башка бөтенләй уйлар, мәсәлән, швейцарлар, я чеченнар, я шотландецлар. Шуңа күрә космос татарга бик якын нәрсә. Авиациядә бик якын нәрсә. Сәләт, сиңа мин инде бу сорауны гомумән бирергә тиеш инде. Сәләт ничегрәк тәэсир итте? Сәләт безне берләштерде. Бу зур бәхет түгелме? Шуны белән җитә. Минемчә, хәзер сәләт аша күпме? 100 мең кеше үтте. Бу бит 100 мең кешелек бер гаилә. Сәләт булмаса, без татарлар булып, кая без очрашыр идек? Мәктәптә, бераз университетта, бераз эштә. Алай без бер бик аерылышкан кешеләр булыр идек. Татарстанда санасаң, күпмәндә 3-5 миллион татар, аңардан 100 мең бала бер-берсен белә. Мин сәләттән дип әйтсәң, син безнең кеше. Татарча матур сөйләшәсез. Рәхмәт. Америкада яшәп тә син татар телен кайда практикалыйсың, кайда кулланасың? Гаилә белән инде. Гаилә белән? Гаилә белән, дуслар белән кай вакыт сөйләшәм.
кайвакыт китаплар укыйм, я аудио китап булса бер Тукайны да тыңлыйм шигырьләрен. Менә хәзер Рәсәйдә космонавтика ни дәрәҗәдә, кайда тукталып калды, ничәгә нәрсәләр булды? Артта калды дип әйтергә теләмим инде, әмма ул 1980 елдан соң анда бер нәрсә дә яңа нәрсә юк. Ого. Теге яңа союзлар төзибез, башка юк, шул ук нәрсә, шул 1960 я 70 елда уйлап табылган нәрсәләрне biraz яңа методлар белән, яңа нәрсәләр белән ясыйлар да, аннан башка ул национальная безопасность, теге корал нәрсәсе һәм дойная корова. Космоска бер 50 миллионга спутникны җибәрсәң, шәп. Шуңа күрә Рәсәйдә яңа конструкторлар юк, бер нәрсә дә яңа уйлап табылмый. Ярый теге космодромны төзиләр, ул Байконур өчен түләмәс өчен генә төзелә ул. Иске машинаны ничек ладыны төзи беләләр, шул лады кебек бер-ике ракетаны төзи беләләр. Сиңа гомумән Рәсәйдән тәкъдимнәр килгәне булдымы, чакырганнары булдымы Рәсәйдән? Юк. Хәзер инновация турында уйламыйлар, эффективность турында уйлый. Кемне арзанрак кешене җәлеп итү турында гына уйлый. Чакырсалар да андый мине Мәскәүгә тартмый, Петербургка тартмый. Казанда гына яңа компания төзесәк. Бәлкем ишеткәнсеңдер, менә Казан янында, монда Казан тирәсендә яңа Иннополисны төзелә. космодром төзмәкче булалар. Син аның турында ишеткәнең бар име? Ишеткәнем бар иде, тик кем аны алып бара, андый ул идеяны. Мен шулай ук белән синең сыман ишеттем генә аны. Һәм инде монда пока төзелеш күренми әлегә. Әгәр дә ул менә төзи башласалар, сине чакырсалар, син бит инде рәхәтләнеп киләсең, шулай бит. Әлбәттә. Күченеп инде. Бөтенләй. Бәлки. Чакырсалар берәр 3-5 елга барып, теге бик основательный итеп специалистларны әзерләп, Стив Джобс бар иде бит. Компанияны төзүдә дә үлде. Компания алга бара. Шуңа күрә мин үземне бер җиргә тоткарланусыз. Тоткарланып тормышты. Минем өчен иреклек бик мөһим. Бәлки мин Антарктикага барып, үземнең йортны анда төзим ди. Кем белсен. Шуңа күрә чакырсалар, узакка, шул 5 елга килеп, основательно төзер идем. Аңа каршы түгелмен. Менә тагын Рәсәйдән бармы синең инженер-конструкторлар, шундый сәләтле, кемнәрне беләсең? Бәлки сез алар белән Юк. Мин берәүгә. Син берәүгә. Рәсәйдән инженер ул татар. Без шуның белән горурланабыз. Әлбәттә. Безнең конструкторыбыз бар. Юк инде бар. Минең кебек ракетчиклар түгел булса да алар үзләрен чыгармыйлар, алар бер компаниядә бер инженер булып эшлиләр. Бәлки барбер күбесенчә компанияләр бер кеше дә бик күп итеп файда китерә ала. 100 менеджер булса да бер яхшы инженер я бер яхшы фәнни кеше бөтен идеяләрне уйлап табу, бөтен компанияны алга алып бара ала. Мәсәлән, бәлкем син теге яшь конструкторлар, инженерлар арасыннан теге берәрсен үзеңне сайламыйсың, алай юк менә, мәсәлән, теге берәр авиатүгәрәкләргә авиакружок дип әйтим инде, авиакружокларга йөреп теге карыйсың менә. Бу бала менә шулай шөгыльләнеп. Шулай әйтәм. Шулай әйтәсең, Шулай әйтәм, түгәрәкләргә университетларга барам. Университетларга барам да, бер кечкенә ракетаны алып киләм дә, университетларда кружоклар бар, ракетный, авиационный. Шуны куям да әйтәм, менә без бу нәрсәне төзибез. Шул вакытта күренә кемгә кызык түгел. Әлбәттә, контактларны калдырам, шул вакытта әйтәм, резюмелар булса, бирегез. Шулай итеп, яшь кешеләр белән сөйләшәм. Сезнең ширкәтегез күпме эшли инде? Сезнең Багариев Corporation. 2013 елдан мөһим. Без әле күп кеше түгел. Калак итеп 5 кеше, калак итеп 10 кеше, шунда тегендә монда йөри.
Кайбер кешеләр постоянно торалар. Мәсәлән, бу ракетага бу насосны ясар өчен кемнедер җәлеп итәсең, алар сиңа бер ел эшли, һәм шул ук вакытта ерак китми шуңа күрә. Яңадан чакырганда килә. Һәм күп итеп акча килгәч, әлбәттә, кешеләрне постоянно. Илон Маск Марска очам дип әйтәме? Аның хыялы. Синеңчә, ул аның хыялы тормышка ашачакмы? Әйе. Нәрсә? Шуннан Белмим, үзе шашакмы, юкмы? Белмим, күпме ел алачактыр ул. Мин күрәм, авырлыклары күп. Яңа бик зур ракетаны төзи. Һәм теге бакларны да ябылык өчен бакларны ясап, испытанияләргә алып барып, бакны шартлатты ул. Шундый бик зур бакларны беркем дә төземи. Шуңа күрә яңа нәрсәне төзи башлагачтан хаталар бик күп килә. Мин ышанам, күп итеп хаталар ясамаса, әлбәттә коронавирус инде әйтмәсә, төзеп. Синең үзеңнең кумирың бармы? Кумир. Үлгәннәрдән Королёв белән фон Браун, әлбәттә советский Королёв, немецкий фон Браун бөтенләй. Циолковский да бик яхшы, ул элеккеге теоретик, анысы үлгәннәрдән. Яши торганнардан Бёртрудан, мин аның турында бераз әйттем, ул авиаконструктор, бер генә ракетаны тик 80 яшь пак инде. Үзенең елларында ул әйткән иде, мин һәр ел бер самолет төзим. Һәм берничә ел буе ул һәр ел ниндидер яңа бик кызык нәрсә төзеп, шуны испытывать иткән. Илон Маск кумир дип әйтә алмыйм мин аны, тик яхшы пример инде ул. Үрнәк башка индустрияләрдән Ford, Edison, хәзергеләрдән Bill Gates, Steve Jobs, кызык кешеләр алар. Теге компанияны төзү үзе бер бик фән дип әйтә алмыйм. Тик ул бик авыр да, кызык та, бик кызык нәрсә ул. Менә син татарларга кайсы шәхесне үрнәк итеп куяр идең? Үземне әлбәттә. Үзеңне? Юк инде, алай итәргә ярамый бит. Кешеләр бик төрле, кемдер композитор, кемдер җырчы, кемдер фәнни кеше. Мондыйрак сорау сиңа, белмим, провокацион түгел, менә күз алдына китер, син берәр үзегезнең егетләрегез белән Багави корпорация белән берәр космик белән бәйле, космик очкычлар белән бәйле берәр уникаль җайланма уйлап чыгардың, әйме? Сиңа бер вакытта Роскосмос һәм НАСА контракт тәкъдим итәләр, әйме? Бер үк суммасы бер үк. Син кайсысын аласың? Роскосмосның алыр идем, чөнки кешеләр арзанрак һәм ясау арзанрак. Роскосмос, менә шул җирдә. Бигрәк провокацион, мин аның турында бизнесмен кебек уйлыйм бу. Бу сорау космос белән бәйле түгел, синең шөгылең белән, фәннәр белән бәйле түгел. Син татарлар белән аралашасыңмы? Бераз аралашам, эшпишмакларны ашарга йөрим. Шәп булыр иде безнең я сәләт кешеләрне алып килергә, я каи кешеләрне алып килергә. Чөнки барыбер мондагы татарлар, кайбер мондагы татарлар, алар Россиядә бер кашында яшәмәгән татарлар, Япониядән килгән татарлар, аларның уйлавы ниндидер башкача. Без дуслашырга өйрәнгән, алар дуслашырга, начар итеп әйтә алмыйм, ул үзен саклау сәләте бик мөһим. Аңлатып китәм. Шулай ук менә мәсәлән мин Алимәләр белән, Маратлар белән элемтәдә, Канада белән, алар да шулай диләр. Бездә Рәсәйдән килгән халык ничектер менә, эй, дуслар, сәлам. Дуслык хисен үстерәсе килә, тагын да. Менә алар көнбатышлар инде шулай. Алар на расстоянии, менә шулай гына общаемся, шундыйрак типта. Көнбатышлы татарлар турында. Американнар, алар бераз башкача, алар дуслашып, тик бик әкренләп дуслашып. Безгә әле карарга кирәк, син мондый тигәндий, тик 10 елдан бәлки син башка булырсың дип. Алар белән бер туз ашарга кирәк әле.
Анысы да мөһим. Һәм әлбәттә бөтен халыклар төрле, шуңа күрә һәрбер халыкларны өйрәнергә кирәк. Шәк рецептын сөйләп бир әле. Аласың ди. Үзем ясаганым юк. Интернеттан өйрәнгәнем бар. Башта ясыйсың ди токмаш, йомырка, әлбәттә. Йомырка, Un, бал. камырны ясыйсың башта. Озын итәсең, аннан соң кискәлисең, аннан соң майга саласың да пешерәсең. Аннан соң чыгарасың, аннан соң гына балны саласың. Надир, син чын татар. Рәхмәт. Безгә шул да җитә, син беләсең. Интеллектсән син беләсең барып. Сагынасыңмы соң менә дөресен әйткәндә Татарстанны? Әлбәттә. Хәзер яз килде. Тәмле исләр. Безнең мәктәп янында вишня һәм алма агачлар чәчәк ата. Исләр бик тәмле ул вакыт. Көз вакыты бик матур. Казан матурланды. Һәр җирләрдә асфальт бигрәк күп булып китте, минемчә. Әмирхан урамында. Аннан башка сагынам килергә телим. Хәзер бәлки яңадан паспортны ясармын да, 1-3 айдан кунакка килермен. Рәхмәт, Надир, бик зур итеп рәхмәт. Һәм дә инде менә син космос белән, галәм белән бәйле кеше. Бәлкем син дә менә коллегаларыңны, космонавтларны котларсың менә шул космонавтика көне белән. Татарстан халкына шулай котлап җибәрерсең. Әлбәттә. Рәхмәт. Мин дә аларны тәбриклим бөтен кешеләрне. Космостан да онытмасыннар. Без беренче. Һәм инде мондый сорау тагын. Америкалылар син барлыкта айда булдымы алар? Булдылар? Ну, мин күрмәдем. Тик бөтен нәрсәләрне күргәчтен, аларның техник яктан үсеше бик көчле. Һәм фон Браун Германиядән монда килеп, ул бит беренче пионер. Королёв аңардан да өйрәнгән кеше бит. Шуңа күрә мин аңардан сымны бик гений булган. Шул кеше гений. Рәхмәт, бик зур. Надир, бик зур итеп рәхмәт. Сигезгә төшерәм, кадерле тамашачыларыбыз. Бездә бүген видео элемтәдә безнең үзебезнең татар Илон Маскыбыз, безнең ракета конструкторыбыз, татар егете милләттәшебез Надир Бахавиев булды. Надир, бик зур рәхмәт. Сиңа да рәхмәт, Роберт. Күршебез әле. Мин дә сине тагын шулай ук безнең тамашачылар исеменнән космонавтика көне белән тәбрик итәм, чын күңелдән. Рәхмәт, бик зур, Надир. Рәхмәт, Роберт. Исән сау. Күрешкәнгә кадәр. Без бергә. Без бергә.